Евровидениеде татарның иң уңышлы чыгышлары. Динә Гарипова чыгышы белән Яшел Үзәннән. Голос бәйгесе җиңүчесе. Евровидениеде 2013 елда катнашты. 5-нче урын алды. Алсу Сафина Бөгелмәдән. Евровидениеде 2000 елда катнашты. 2-нче урын алды. Ул вакытта аңа 17 яшь иде. Җамала, Кырым татар җырчысы. 2016 елда Евровидениеде катнашып, Украина исеменнән җиңү яулады. Аның 1944 җыры Кырым татарлар сөргененә багышланган.